Сәлем, мин Алсу, һәм сез Тасма подкастын я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Әйе, аны хәзер карап кына түгел, тыңлап та була. Шуңа күрә үзегезгә уңайлы стримингларда Apple Podcast, VK, Spotify-да тыңлый аласыз рәхәтләнеп. Минем каналым әлегә кечкенә, шуңа күрә лайк куярга һәм инде язылырга онытмагыз. Шулай ук беркетелгән комментариydагы сылтама буенча бераз гына матди ярдәм дә юллый аласыз һәм инде бу подкаст өчен бик зур ярдәм булачак. Миндә бүген кунакта татар зумерларының крашы, зумерларын гына түгел, бөтен кешенеке дип әйтергә була. Артистка, татар музыкасын яңа яктан ачкан кеше. Аны сез Дәфнә буларак та беләсез, Фаузия проекты буенча да беләсез. Ә үзе ул Фаузия Кадырова. Сәлам, Фаузия. Сәлам, Алсу. Ни хәл? Хәлем шәп, альбом чыгуына әзерләнәм. Шуңа күрә көчем бар, иң авыр эш инде артта калды. Һәм хәзер көтеп кенә йөрим, көтеп торам. Бу атнада чыга. Кызганычка без аны подкастны алданрак төшерәбез. Синең турыдан-туры хисләреңне белеп булмаячак, ләкин барыбер шулай да сорыйм. Син бит инде күп альбомнар чыгарган кеше, күп гомумән релизлар кичергән кеше буларак, һәрвакыт ниндидер яңаша тоясыңмы, әллә ул дулкынлану һәрвакыт бер төрлеме синең? Ул дулкынлану бер төрлерәк, чөнки ул барыбер бер-берсенә охшаган ритуаллар аша бара, бер-берсенә охшаган этаплар аша чыга. Менә бу дөньяга шуңа күрә шул ук хисләр, шул ук дулкынлану, әзерләнү, әмма бу вакытта менә бу альбом белән тагын да катырак дип уйлыймын, чөнки хәзерге менә шул Вип хатын альбомын аны күбрәк көтәләр, күбрәк кеше минем турында белә, һәм шул инде ожидание реальность дип. Ягъни кемнеңдер өметләрен акларга телисең, шулай. Но миңа калса иҗатта үзеңә рәхәт булса, үзең довольны булсаң, шушы альбомнан шул җитәдер дип уйлыйм. Яки син инде хәзер профессиональ артист булгач, алай дип кенә санамыйсыңмы? Юк, мин шуннан да сине әйтмешли саныйм, чөнки ул чын хисләр, чын күңелдән язылган җырлар, һәм үзем аларга ышансам, аларның фикерләренә, эстетикасына ышансам, әлбәттә аны кеше хис итә, белә, таный, һәм ул бәлки хәзер түгел, бәлки берничә елдан, белмим, 10 еллыктан, 20 елдан кеше шул җырларга кайтып, нәрсәдер үзе өчен таба алыр дип уйлыймын. Әйтеп китергә онытканмын, сез подкастны бер үк ахырына кадәр карап бетерегез, чөнки сезне бик матур бүләк көтәчәк. Фаузия белән бергә без аны әзерләдек. Шуңа күрә карап бетерегез, тыңлап бетерегез обязательно. Бөтен әйберләрне соңрак аңлатырбыз. Менә альбомнан башлагач, әйдә аның турында сөйләшәбез. Вип хатын. Каян килде ул исем? Беренчедән аңлашыла җырың, төп җырың шундый исемле буладыр инде. Чыккан сниппетларда шул ук тематикага багышланган, ягъни син хәзерге татар кызының образын стереотиплардан арындырып, шул якка таба уйлап чыгарасыңмы, яки? Ул ничектер мета-ирониягә килә. Әйе, бу терминны мин казаклардан, безнең мин дә яратам аларны. Әйе, казаклардан алдым. Шундый интернетта феномен булган иде. Бер вакытны бик каты теге бимбукор кебек, әмма дә ләкин Казахстанда, төрки халыклары арасында һәм иң популяр булды ул шул вип казашка дигән әйбер. Күргән бардыр. Бәлки без менә монда шул мемнарны кертәрбез, куярбыз, һәм ул мине шундый илһамландырды. Ул ниндидер казах милләтендә дә ул бит шундый хатын, ничек әйтим инде, күбрәк дөрес сүзне эзлим. Күбрәк ий турында, хуҗабикә ролендә. Хәзерге вакытта да төрле хикәяләр, төрле көндәлек тормыштан төрле негатив ниндидер хикәяләр чыга, һәм ничек алар шул стереотиплар белән көрәшә, ничек алар хәзерге вакытта кыз хатыннарга икенче төрле иттереп карый, менә шул көчле инде вип булып үзенең бәясен белә торган хатын кызга кебек карап, менә ничек әйтим инде, внутреннего достоинства. Татар телендә ничек була? Эштәнге менә
уверенность. Үзенә ышана Ие, торган, үзенә ышана торган кеше самодостаточный. турында. Ие. Һәм минемчә бу термин ул бик күп төрки халыкларга аны шулай кием кебек киендереп була. Һәм безнең милләтебез шул фикерләргә дә якын дип уйлыймын. Һәм менә бу альбомда ниндидер ирония белән, шундый кызыклы образлар аша мин стереотипларны ничектер икенче якка алып куям. Әйе. Ие. Төрле фикерләр булыр дип куркытмыймы андай бер барыбер килешәм хәзерге аудитория барыбер синең җырлар аша да гомумән альтернатив музыка белән эш итүче артистлар күп бит инде. Ие. Аларның иҗаты аша да аудитория хәзер күнегә өйрәнә кебек, ләкин барыбер дә курыкмыйсыңмы ниндидер хейт дип әйтик инде шундый олы буыннан бәлки, яки белмим, синең белән гомумән килешмәгәннәр белән очрашырга. Курыкмыйм, чөнки беренче альбом чыккач мин аның белән очраштым. Ие. Саф фикерләремдә булса да, кеше аны ничектер үзенең башында уйлап бетерә дә, менә шундый проекциясын күрсәтә ягъни. Үз проекциясын күрсәтә. Минем андый фикерне җырга кертүем булмаса да. Һәм андый бер барыбер булачак. Мин аннан курыкмыйм. Мин бу җырлар минем аша үтте, минем аша туды. Һәм инде андай бер булса да, ул минем өчен куркыныч түгел, чөнки хәзерге вакытта барыбер күбрәк кеше миңа ярдәм итә, булыша, көтә шул җырларны. Һәм мин аларга бик шатмын инде. Ярый, әйдә альбомны пока калдырып торыйк. Бер сорау искә төште. Мин үзем дә бит инде җырлар чыгарам, әйме? Һәм җырлар чыгарганнан соң, яки, белмим, анда җырлар гына түгел, шушы подкастны чыгарганнан соң, яки ниндидер иҗат әсәре чыгарганнан соң дөньяга минем күңелем ничектер шишенеп калган кебек була. То есть вот это называют уязвимость, наверное. То есть берничә мизгелгә, бер-ике көнгә ничектер менә шулай бикләнеп, качып ултырасы килә башлый, һәм мин куркам, шушы менә дөньяга чыгарган әйберләрне үземә каршы кемдер кулланыр дип. Синдә андый әйбер юкмы? Мин ниндидер җыр, иҗат чыгарганда, фотосессияда булса, ул белмим, үзем чыгарып тапкан үземнең идеямны шунда кертеп, җыр булса да, клип булса да, нәрсәдер чыгарсам, ул күбрәк барыбер минем өчен шундый минем эчемдәге шул напряжениене чыгарып ташлау кебек. Шул сброс шундый. Һәм мин менә булай сулап җиңеләеп куям. Ие. Әйдә бик ерактан башлыйк әле синең мәдәни һәм музыкаль бэкграундың турында. Син Казан кызы, белүемчә, Казанда туып үстең. Нинди шартларда үстең син, шулай дип сорасам, һәм ничек музыкага килдең, менә шунысы кызык миңа. Мин шундый интеллигент гаиләдән дип үземне саныймын. Чөнки минем әнием укытучылар династиясеннән, менә бабаем да мәктәп директоры булды. Аның әниемнең апалары, абыйлары бөтенесе укытучылар әни ягыннан. Әти ягыннан юристлар, адвокатлар, судьялар, менә шул яктан кешеләр. Һәм Фәүзия дә укытучы булырга тиеш кебек иде. Мин укытучы булдым. Мин укытучы булып эшләдем. Хәзерге вакытта төрле юридический сораулар булганда, барыбер мин үземнең анда райдерларымны, договорларымны бик каты иттереп укыйм, бик каты иттереп тикшерәм һәр вакыт, ул миңа булыша. Менә шундый гаиләдә үстем инде. Беренче 10 ел, минем гомеремнең беренче 10 ел, ул табигать арасында үстем. Үзебезнең зур йортыбыз булган иде, Царицыно якларында. Менә монда ерак түгел. Ие. Менә шул якларда мин үстем. Һәм бала чактан музыка белән шөгыльләнергә теләп, әти-әниемә шуны әйттем дә, алар мине музыка мәктәбенә бирделәр. Һәм мин анда яратып йөрдем бер генә ел. Юк, мин музыка мәктәбен бетердем. Менә минем иң яраткан елларым беренче сыйныф булды һәм иң соңгы сыйныф булды. Калган вакыт ул көрәшү. Стресс, көрәшү әлбәттә. Чөнки бала кеше ул аңламый, менә үзенең ничек әйтим инде, ялкау баланы шуннан да аның теләген аңларга кирәк.
аңлатырга кирәк. Ниндидер яхшы профессионал булыр өчен Укырга кирәклеген, укырга кирәк, көч куярга кирәк. Һәм мин үземнең әти-әниемә бик рәхмәтле. Минем капризларымны тыңламаганга, барыбер йөр, эшлә, үз эшеңне, син аны үзең теләдең, үзең сайладың дип, мине йөрттеләр. Әлбәттә, бик яхшы, матур моментлар булды да, әмма барыбер кризислар шундый инде. Теләмим, арыдым дигән әйберләр булды. 8 яшьтән мин филармониядә ансамбль, Айгөл ансамблендә җырладым. Анда 8 кыз иде. Без иң соңгы буын булдык бу ансамбльдә. Аның бәлки 3-5 буын булган иде безгә хәтле. Без төрле гастрольләргә йөрдек. Иң шундый хәтеремдә калганы ул Стамбулга бару, Габдулла Тукайның һәйкәлен ачу иде. Шунда чакырдылар. Сабантуй Анкарада үтте. Һәм бала чагым инде шундый гастрольләр белән, җырлар белән үтте. 13 яшьтә мин молодежный оркестрда уйнадым. Безнең республикабызның анда без миңа 13 яшь булганда Италиягә барып килдек. Шуңа күрә Барып килдек, күрше шәһәргә барган. Шулай әйтәм, чөнки без автобуста бардык анда. Самолетта түгел, андый мөмкинлекләр булгандыр. Андый мөмкинлекләр булган. Шуңа күрә мин иҗат янында үстем. Эшендә дә дип әйтермен, чөнки кайнадым гаиләдә дә, социумда да, кешеләр арасында да, чөнки өйдә әнием бик күп менә татар тарихын миңа сөйләде, безнең милләтебезнең хикәяләрен, әкиятләрен әниемнән белдем инде, әти ягыннан күбрәк музыкаль әйбер, чөнки ул баянда уйный. Ул музыка мәктәбен бетергән кеше. Әнием үскәндә авылда андый мөмкинлекләр булмаган, әмма ул менә шигырьләр яза. Әби-бабаларым турында да алар бик иҗади кешеләр булган дип әйтә. Менә шулай мин үстем. Син әби-бабаңларны күрмәдең ягъни? Күрмәдем. Юк, беләм инде, күрдем, әмма ике әбием дә, әти ягыннан да, әни ягыннан да алар инде бик авырту иде. Шуңа күрә менә яхшылап сөйләшеп мөмкинлек булмады минем. Яннарында гына булырга мөмкинлек булды. Бабайларымны мин хәтерләмим. Була бит татарларда, татар балалары безнең буын инде күбрәк хәзер ул әйберләрне күрә. Минем гаиләдә дә андай әйбер булды. Туганнар җыелып, әйтикәндә, өстәл артында баяннар тартып, җырлап, шундый әйберләр арасында үскән бала ягъни син. Әйе, шулай булды. Мин хәтерлим, бала чакта безгә бик күп кунаклар килә иде. Минем әниемнең хәзер әйтим, 3 sibling, ничек әйтим белмим. Близняшки? Юк, ничек әйтим инде, 2 апасы, бер апасы, 2 абыйсы. Һәм аларның 2шәр бала тагын. Һәм шуңа күрә без бик күп биттереп зур гаиләләр белән җыела идек, дуслар белән дә, һәм мин инде шул кичләрнең иң зур йолдызы булып, табуреткага басып, скрипкада уйнап, шундый entertainment булдым. Син скрипка буенча укыдың, димәк, вокал буенча түгелме? Вокалга, җырлау белән бергә барды ягъни ул син. Бергә барды, әмма җырларга мин музыка мәктәбендә өйрәнмәдем. Мин төрле укытучыларны алыштырып йөрдем. Хәзер үземнең тарихны сөйлим. Мин тоже музыка мәктәбендә укыдым, һәм мин керергә теләгән идем нәкъ скрипка буенча. Һәм прослушиваниегә килгәч, әти белән анда җырлатып карадылар. Иң беренче нишләптер белмим. В общем, проверяют как-то так, видимо, слух. Җырлатып карадылар һәм әйттеләр, сезнең кызыгыз бит вообще-то җырлый, вокалга бирергә кирәк диделәр. Һәм мин ул вакытта шуның хәтле үпкәләдем әти-әнигә, ләкин 6 ел вокал укып, шулай бик бәхетле булдым дип әйтимме соң инде, һәм как-то через ненависть к этому пришла, хотя, мәсәлән, укырга кергәнче, балачак балалар бакчасында тоже җырлап йөргән бала дип әйтик инде. Һәм, в общем, какая-то связь со скрипкой тоже у меня есть, я к этому вела. Вот. Скрипкада уйнарга мин тәки өйрәнмәдем, һәм гомумән минем ниндер инструментларга артык мәхәббәт юк дисәм алдымдыр инде. Иң төп клавишада уйныйм һәм башка,
общем, укулеле пробовала Иә. как-то, но мен бик ялкау Ага. алар өчен, вот честное слово. Тавыш бит инде ул иң төп инструмент дип әйтик. Җырчы өчен Әйе, һәм синең өчен тавыш һәм шушы инструмент нәрсә ул синең өчен дип сорасам, ничек җавап бирер идең икән син? Чөнки хәзер перебью, монда килеп утыргач та бик шундый спокойно, очень так бережливо голосу, артык югары тональностьларда сөйләшмичә, бик әкрен генә, салмак кына үз тавышыңны бережливо, в общем, относишься, шуны әйтергә теләгән. Мин бу яктан, бала чактан ничектер бик тыйнак кеше. Һәр вакытны шыпырт кына сөйләшеп, кычкырмыйча, шундый иттереп йөргән кеше. Хәзерге вакытта мин аны инде аңлыйм рациональ яктан. Менә үзем өчен мин аңладым, үзем турында бер әйберне. Мин шундый көндәлек тормышта энергосберегающий режимда яшим кебек. Менә аз гына шундый флегматичный кебек, әкрен генә. Әйе, мин тагын инде минем бик каты башымны борчулар да бик каты иттереп ашый уйларымны. Һәм җанымны да. Әйе, мин шундый әйе. Әмма кеше белән күрешкәндә инде ничектер әкренрәк, үземә күбрәк ышануны кертеп сөйләшәм. Үземнең тавышымны мин чыннан да сәхнә өчен, запислар өчен аның потенциалын тотам. Тотып калам, саклыйм. Әйе, миңа бала чакта да репетицияләрдә менә шул ансамбль белән җырлаганда, шул генераль прогоннар бар бит инде. Миңа әйтәләр, 200%-ка үзеңне күрсәт, белмим, 1000%-ка күрсәт. Чөнки ул аннары ашала синең, син менә булай инде ияләнәсең дә, шулай флегматичный булып торырга җырларга. Һәм аннары тагын да начар була. Ә минем ул икенче яктан эшли. Мин үземне иң яхшы иттереп репетициядә күрсәтсәм, минем аннары хәлем калмый чыгышка. Әйе, мин үзем турында шундай бер аңладым. Шуңа күрә минем тавыш минем өчен тональностьләрем, ничек мин сөйләшәм, ул баштан инде эмоциялар турында күбрәк кемдер мине салкынрак кеше дип күрә, әйтә. Шул яктан ул инде саклый торган механизм. Икенче яктан энергиямны саклый торган әйбер менә сәхнә өчен. Ну, син чынлап та, не скрою, выглядишь довольно-таки холодный, но ул синең образыңа бик килешә. Миңа калса, ничектер шундый сдержанный, очень аккуратный. Прикольно, рәхмәт бик зур. Тагын бер нәрсәне әйтә алам. Менә без шул бик хатынга снипетларны ясаганда, безнең 10-12 сәгатьме шул съемкалар барды. Һәм режиссер инде ул миңа әйтте, менә синең өчен камера эшли башлаганда, ниндидер магия булып чыга, чөнки менә булай эшлисең дә, син в роли артист инде, сүндергәндә булды. Сүндек. Һәм ул миңа бик булыша. Әйе. Син ничектер вакыт белән генә килдеңме бу шулай переключение режимына, яки? Мин аны үзем ничектер аңладым бала чактан. Менә камера, сәхнә булса, без елмаябыз, безгә батарейкалар тыгалар кебек. Миңа укытучым да шулай әйтә иде. Булды, заряжаемся. Все, мы вас батареечки вставили, ул менә шулай әйтә иде. Фонарики включили, яндырдык бөтенесен дә, чыгабыз, елмаябыз. Аннары кызыклы видеолар бар инде, аның турында рилсларда да, тиктокларда да, типы артистов после того, как они заходят за кулисы. Анда кемдер ой, паника, куркам, бөтенесе начар булды. Икенче тип ул елмаеп керә дә, все, за кулисами бетте, сүнеп бетә. Өченчеләре мин идеаль булып үземне хис итәм. Инде шуннан соң шундый хисләр белән керәм. Ролемдә, гомеремдә дә инде, тормышымда да яшим дип. Шундый кешеләр дә бар. Менә мин шулай сүнә торган кеше. Икенче төрле. Бу менә укытучы белән сөйләдең бит. Миңа калса, ул менә шушы конкурсны вакытларда балага ничектер травматично да йогынды ясый кебек, юкмы? Минем конкурсларда күп катнашканым юк, чыннан да. Ул күбрәк концертлар иде, конкурс түгел. Мин беркем белән дә ярышмадым, көрәшмәдем. Әйе.
күбрәк концерт инде, шундый праздник кебек ул. Бәйрәм. Бәйрәм. Синең белән бер мөһим темага кагыласы килә иде. Менә үзең дә әйтеп киттең, интеллигентный шәһәр гаиләсендә үстем дип, инде татар гаиләсендә үстем дип. Миңа калса, белмим, минем әгәр дә мин дөрес әйтмәсәм, мине язылучылар да барыбер дөресләсен. Миңа калса, нишләптер авылда үскән балалар һәм шәһәрдә үскән балалар арасында аерма бар. Ягъни шәһәрдә үскән балалар, алар ничектер иртәрәк өлгерә дип әйтимсең, алар үзләренә ышанулары, ышанычлары һәм мөмкинлекләре күбрәк булганга микән, алар башка төрле. Син сизгәнең юкмы аны? Менә син кем белән чагыштырасың, мәсәлән? Мин беренчедән чагыштырам үзем белән, чөнки мин авылда үскән бала һәм менә 18 яшемдә генә Казанга күчендем, ләкин аңа кадәр дә мин шәһәргә укырга йөрдем и ике дөнья арасында яшәгән кебек булды инде мин. То есть мин авылга кайтам, әни янына, мин бер төрле, шәһәргә чыгам, миңа инде үз-үземне ничектер шулай стерженьдә тотырга кирәк, бик корышта булырга кирәк, ничектер ике дөньяда яшәгән кебек булды. Һәм Казанга күченгәч тә, миңа тагын да шок булды, потому что мин күрдем, кызлар торта, кызлар эчә, как бы я не осуждаю, но ниндидер шундый шоковый эффект булып алды һәм миңа үз-үземә ниндидер ышанычны, үз-үземә үз бәямне арттырыр өчен бик күп вакыт китте дип әйтимсең. Минемчә, бәлки шул инде окружение дип әйтимме, нинди кеше арасында үскән булуым, ул зур роль уйнады. Чөнки менә син әйтмешләр, эчү, бик иртә анда свиданияларга йөрү, андый хәл шуннан да бар шәһәрдә. Белмим, бәлки хәзерге вакытта авылда да андый хәлләр бар, чөнки безнең поколение, буыннар, алар әзрәк төрле условия, Шартларда. Ничек әле? Төрле шартларда. Шартларда, яңа шартларда, яңа сүз белдем бүген. Төрле шартларда үсә. Һәм ул районнан да тора бит. Минем мәктәбем 18-нче мәктәптә башта укыдым, ул Муштари урамында инде, шәһәр үзәге. Беренче музыка мәктәбе тагын шәһәр үзәге. Аннан соң 96-нчы гимназиягә күчтем. Ансы да шәһәр үзәге, инде шул күбрәк сәнгать белән, фән белән бәйләнгән кешеләр күбрәк минем янымда булды. Менә гаиләләр дә, балалар да бик, ничек әйтим инде, благополучный яктан. Алар арасында да инде төрле начарлыклар булды, ансы да бар. Әмма барыбер минем ничектер минем гаиләм шуннан яклады, бик катты иттереп. Шуңа күрә мин андый әйберләрне хәтерләмим. Әмма менә иртәрәк үзеңнең балачактан үзеңнең максатыңны белү, ул ниндидер менә требование кебек булды. Кешеләрдән дә, укытучылардан да, әти-әнидән дә. Һәм ул, мин шулай уйлыйм, шәһәрдә үскән балаларда зурырак һәм күбрәк. Чөнки авылда үскән балаларның, минемчә, шундый сыйфаты бар, ничек әйтим инде. Менә, мәсәлән, әнием укытучы, шуңа күрә мин дә шул ук мәктәптә укырга тиеш, белмим. Әтием, белмим, бухгалтериядә эшли, шуңа күрә мин дә шул якта эшлим. Ферманы карый кемдер, шуңа күрә ул миңа да күчә инде. Мин шул якка карыйм, ниндидер предопределенность кебек әйбер бардыр дип уйлыймын. Менә чөнки миңа әнием ничек сөйләде, менә минем бик каты да артист буласым килде. Әмма мин аңлый идем, шул вакытта безнең берни дә кружоклар, музыка мәктәпләре шундай бер юк иде. Шуңа күрә кая мин бардым, үскәч тә мин укытучыларның колледжына кердем, укытучы булыр өчен. Чөнки икенче төрле мөмкинлек юл булмады. Булса да аны күреп булмады. Белмим, хәзерге вакытта андый балаларда бармы шундай бер авыл балаларында, чөнки һәр интернет бар, алар күпләре блогер булырга тели, төрле возможности, төрле мөмкинлекләр күрә үзләренең якларында нәрсә тели шуны өйрәнә ала. Шуңа күрә хәзерге вакытта ул төрлерәк дип уйлыймын. Төрлечә.
Минем әни укытучы, ләкин мин әни укыткан мәктәпкә укырга кермәдем. Алар әти белән ничектер шулай сөйләшеп, үзләре мине специально башка мәктәпкә бирделәр, гимназиягә һәм вот как-то это меня спасло, наверное. Но менә укытучы баласы булу, это же тоже большой феномен. Миңа калса. Юк, мин аның белән һәрвакыт горурланып йөрдем. Минем белән шул җирлектә почва дип әйтәсем килә, на этой почве. Ниндидер кешенең дус булмыйсы килмәде. Икенче яктан алар барыбер ничектер минем ягыма тартылдылар, кызлар да, малайлар да, сыйныфташларым. Андый хәл булмады минем. Шундый дискриминация булмады. Менә укытучы баласы дип андый бер юк. Ягъни син әниң укыткан мәктәптә укыдың? Һәрвакыт. Күчеп йөрдең Без әни бергә белән. күчеп йөрдек. Укытучы баласы феномены дигәндә мин башка әйберне күздә тота идем. Миңа калса укытучы балаларында ниндидер артык җаваплылык ята кебек, чөнки син әнинең йөзенә кызыллык китергә тиеш түгелсең, син шундый тепличный бала, син шундый булай ярамый, тегеләй ярамый һәм ну как это Кеше нәрсә әйтә? Кем баласы син? Вот шундый әйбер турында сөйлим күбрәк. Мине шулай итеп тәрбияләгәннәрдер. Минем шундый бунтарский фикерләрем дә булмады башымда. Нәрсәнедер ниндидер начарлык эшләү, яисә битне, йөзне тоту инде кеше алдыннан. Андай бер мин үзем табигатым буенча шундый. Шуңа күрә проблема булмады. Менә энем дә хәзер әнием эшләгән мәктәптә укый һәм аның да андый берсе юк, белмим. Энең белән аермагыз күпме сезнең? 7 ел. Сизеләме ничектер фикерләр төрлелеге яки ул барыбер сиңа тартыламы? Сизелә, әлбәттә сизелә. Без барыбер икебез дә инде шул буыннарга караганда икебез дә зумерлар, әмма барыбер төрлечә, чөнки мин 2002 елда туган кеше, икенче төрле условия, шартларда үскән кеше, ә ул 9 елда. Һәм барыбер ул төрле. Балачагыбыз төрле булды. Шуңа күрә фикерләребез дә төрле дип уйлыйм. Син аны өйрәтәсеңме? Булай ярамый, энем дип. Сораса, нәрсәдер күрсәм, нәрсәдер ниндидер аның миннән совет, оныттым сүзне. Киңәш аларга кирәк булса, я мин аңа әйтәм, яисә үзем сорый башлыйм, ул ничектер ябыла башлагач. Булай без дус. Хәзер авыррак әзгенә, чөнки ул подросток, тинейджер. Хәзер авыррак, әмма балачакта без бик каты, бик дус идек. Хәзер дә инде дус, әзрәк кенә сөйләшәбез. Минемчә соңрак без менә бер уровеньга барып җитербез. Менә күп кеше шулай әйтә. Менә инде ментальный уровень дип әйтим мин. Һәм безнең мөнәсәбәтләребез бәлки тагында каты итеп үсер, ничек әйтим инде. Күбрәк дус булырбыз дип уйлыйм. Кызык, рәхмәт. Әтиәнең тарафыннан да сезгә төрле тәрбия һәм төрле караш булуын сизәсеңме? Сизәм, бик каты итеп. Аңа йомшаграк карыйлармы яки ул егет булгач аңа катыракмы киресенчә? Бары бит инде әйтәләр шулай, менә сезнең әтиәнегез бер кеше булса да, бер гаиләдә үссәгез дә, барыбер әтиәни нинди этабында үзенең тормышында нинди этапта булды сез үскәндә, ансы да бик зур роль уйный. Һәм шуңа карап инде ансы да төрлечә иде, бик төрлечә. Мин бер шартларда үстем, ул икенче. Һәм кемгә күбрәк менә шул строгость, ул миңа дип уйлыйм, чөнки ничек әйтергә аны? Олы бала, син апай. Апай дип үрнәк булырга тиеш. Кайвакытны әни ролендә уйнарга дип инде әйтәм. Кайвакытны әнинең ниндидер менә әни түгел дә инде шул родительские обязанности кайвакытны аны да күчерәләр иде.
хәзерге вакытта без инде психологияны укып бөтенебез беләбез алай ясарга ярамый дип. Әмма андый хәлдә булды, шул синдром старшей сестры ул әле дә бар миндә. Шуңа күрә мин кайвакытны ниндидер киберконтроль белән көрәшәм. Ну, вот сталкиваюсь именно. Һәм Күзгә күз. Һәм икенче яктан шул контролер булу, бәлки миңа шулай зур иттереп музыкада үсәргә дә булышты. Ансы да бар. Расскажи подробнее. Музыка турындамы? Ничек ярдәм итте ул сиңа? Русча әйтим, дотошность. Ага. Бөтен әйберне тикшерү, дөрес иттереп, менә җиренә җиткереп эшләү, шул яктан булышты. Һәрбер җырны, һәрбер текстны, тәрҗемәне дә, визуал, бөтенесе план ясау, белмим, контент план, кризисный план, нәрсә булса да, менә шуны мин үземдә тотам. Ну, синдә дисциплина дигән әйбер көчледер инде. Көчле, ел, менә бала чактан андай бер бар. Менә шул музыка мәктәбе мине өйрәттедер шул дисциплинага. Беренче елны ул бик күңелле иде. Менә мин скрипка ярыйм, кызык, как у нашего кота дигән әйберне. Йостап уйныйсың да. Аннары икенче сыйныф авыррак, һәм теләмим инде минем килеп чыкмый. Ул менә шул теләкнең китүе, ул килеп чыкмаганнан, ниндидер моментлар килеп чыкмаганнан туа иде. Әмма барыбер аның белән көрәшеп, менә до идеала, когда доводишь, барыбер менә шул арпеджиолар белән, гаммалар белән килеп чыккач инде ул шундый яхшы дофамин бирә. Хәзерге вакытта да шулай. Үзең белән канәгать. Кайсын. Син һәрвакытта үзеңнең артистка һәм профессиональ музыкант булырга теләвеңне, шушы максатыңны белә идеңме, яки индир бер этапта билгеләдеңме син аны үзеңә? Мин аны бала чактан белдем. Менә шул балалар бакчасы возрастыннан дип уйлыйм, яшеннән дип уйлыйм. Әмма әлбәттә 9нчы сыйныфтан, да миңа 14-15 яшь булганда, бу бик серьезный әйбер түгел дип, бу авыр түгел дә инде. Акчасыз урын, артистлар күп, конкуренция зур, ниндидер менә стабильный эш табырга кирәк булуны гаилә ягыннан да ишеттем, үзем дә инде шул якка уйлый башладым. Әмма барыбер бу минем әйберем түгел дип бу фикерне калдырдым мин. Аллага шөкер. Ну, синдә бит укытучылык тәҗрибәсе дә булды. Булды, мин эшләдем. 9 ай 9 ай дидең син. Университетта укыганда мин репетитор булып эшләдем. Телләр укыттың. Телләр укыттым. Хәзер дә менә кайвакытны мин вокал ягыннан инде дәресләр бирәм. Кызык. Ну, кешене укыту ансы тагын да кызыграктыр инде миңа калса. Син үзең вокал белән шөгыльләнәсеңме? Кемгәдер укырга йөрисеңме яки җитәме булай да? Җитми, әлбәттә, минем төрле фишкаларны өйрәнәсем килә, әмма хәзерге вакытта мин әле вакытка мин укытучыны тапмадым. Менә Казанда мин белмим кемгә бара алыр идем мин үзем. Ниндидер инде топка керә торган укытучылар, алар бер дәрескә 30 мең ала. Кайчан булса да барып җитермен әле анда да. Телим өйрәнергә әлбәттә. Ниндидер әйберләрне YouTube'тан өйрәнергә тырышам, әмма куркыныч, чөнки бер ниндидер дөрес эшләмәсәң, ул инде ниндидер проблемага була ала. Ниндидер башка махсус уку йортына керергә теләгең булмадымы? Ну, әйтик, консерваторияларны беләбез инде без ничек укытканнарын. Ну, Мәскәүдә һәм башка җирләрдә күп бит инде шундый кызыклы юнәлешләр буенча, яки кирәкми монда әйбер? Кирәк, әлбәттә кирәк. Менә кешенең вокалист булырга теләсә, укытучы булырга теләсә, мин шулай уйлыйм. Әмма артист булырга сине беркем дә өйрәтми, һәм аны үзеңә өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә минемчә бүгенге вакытта, белмим, кызганычкамы, юкмы, шул популяр булу, концертларга йөрү, кешенең сине чакыру, ул күбрәк синнән тора, вокал ягыннан да түгел инде бу.
Ул ничек үзеңне сата аласың? Әйе. Шулай. Әлбәттә, ниндидер база булырга тиеш, аны белергә кирәк. Музыка мәктәбе булса яхшы. Әмма барыбер ниндидер менә самородок дигән әйбер бар бит инде. Ансы да бар. Әйе, шуңа күрә колледжлар, музыкаль образование өйрәнү ул кирәкле әйбер, әмма менә Мәскәү турында сөйләгәндә, ул күбрәк инде техника буенча. Ул ничек профессиягә керергә, анда беркем сиңа аңлатмачак. Әйе. Ну, бүгенге көндә күбрәк, ягъни үзеңнең продвижение өстендә эшләү кирәк бит инде. Мин ишеткәнем бар шундай әйбер, чөнки мин үзем дә теләдем, бик күп еллар укырга, керергә теләдем, башта институт культуранары, консерватория һәм нигә колледжга. Ләкин колледжда укыта торган укытучылар үзләре әйтеп тора, әйе, сине монда җырларга өйрәтәләр, ләкин шул вакытта синең үзеңнең менә шу тембрыңны, матур тавышыңны сындырып атырга мөмкиннәр һәм нидер бер калыпка салалар, ягъни нидер рамкаларга салалар. Стандарт ясыйлар. Вот, и ул, ну, еще непонятно, плюс это или минус, поэтому мин шул фикердән бераз гына пока туктап торырга булдым һәм аерым гармония дәресләрен, миңа менә ничектер гармония дәресләре якынрак хәзер, вокал белән мин шөгыльләнмим, вот гармония кызык. Минем дә андый бер ишеткәнем бар. Кайвакытны хәзер Казанда да төрле җырчыларны тыңлап, аңлыйсың кем аның укытучысы булганы. Чөнки менә ишетелә ул әйбер. Әйе. Ниндидер стандарт, стиль бар, ниндидер менә типизация дип әйтим, шундый. Әйе. Хәзер бит инде татарлыкка тренд дип атыйм инде мин аны социаль челтәрләрдә соңгы ел эчендә бик күбәйде үзенең татар икәнлеген искә төшерүче кешеләр һәм күбесе аны ничектер извращать итеп күрсәтә, ягъни без бит инде хәзер читләшергә тырышабыз бөтен ул өчпочмаклар һәм чәкчәкләр тирәсеннән, ләкин һаман да табыла шундый кешеләр, шушы темада серфинговать итүчеләр име. Ләкин башка ихлас һәм уникаль яктан ачучылар да бар. Син үзең күзәтеп барасыңмы шу татарлыкка трендны һәм гомумән нәрсә хәзерге татар мәдәниятендә нәрсәләр булганын? Күзәтәм инде, ул барыбер минем рекомендацияларымда чыга, чөнки мин үзем шундый контент ясыйм. Һәм әйе, мин андый әйберләрне күрәм, әмма менә шул стереотипик әйберләр булганда, таныш кешеләремдә күрсәм дә, мин аны белмим, свайп итеп ташлыйм, чөнки минем андый әйберне күрәсем килми, шуңа күрә. Ниндидер менә икенче слойга, икенче айсберг дип әйтим инде. Юнәлешкә кергәндә, менә аскарак, ничегдер тирәнрәк, андый әйберне үземә дә кызык карарга. Әйе. Кемнәрне күзәтеп барасың? Гүзәл кешеләрне, наверное. Әйе, Айгизәне бик яратам, аның әтисен, Рамис Латыйпов, әйе. Аны да яратам, менә шундый ниндидер тарихи әйберләр турында. Сөембикә дигән кыз бар, аны да күзәтәм. Хәзер кем тагын килә? Күп кешегә күп кешене карыйм. Менә шул өч кеше, алар иң беренче башыма килде уйыма. Менә син күптән түгел шулай ук подкастта катнаштың, һәм шунда сиңа кызык сорау бирделәр, кызыклы иҗатың турында кызыклы һәм ниндидер необычный отзывлар, кайтавазлар бирүчеләр дип. Менә синең үзеңнең иҗатың аша үзләренә татар дөньясын һәм музыкасын ачкан кешеләр белән андыйлар бармы? Ягъни алар сиңа кайтаваз бирәләрме, язалармы сиңа? Һәм нинди фикерләр килә синең үзеңә? Мин үзем күзәткән кешеләрнеме? Үзең күзәткәннәрдән һәм бәлки сиңа аерым ничектер язып исеңдә калганы бардыр. Иң баштан инде үзем күзәткән брендлар язу. Ансы бик тә хәзерге вакытта да минем өчен зур сюрприз. Шул сүздер татар телендә инде. Һәр вакытны мин шикләнәм түгел, инде шикләнәм ул күбрәк негатив ягыннан. Удивляюсь. Ул минем өчен һәр вакытны ниндидер гаҗәпләндерә. Әйе, гаҗәпләндерә мине. Шулай. Кешеләр турында әйткәндә, мин хәтерләмим кем иде ул кеше, әмма аның хатын хәтерлим. Ул минем истә һәр вакытны. Менә кыз җыры чыккач,
ул июнь айы иде. Бәлки 4-5 көннән соң бер кыз язды. Шул җыр аңа развод Аерылу. аерылуны аерылу Аерылышу. аша аны кичерергә бик каты булышты дип. Ул миңа зур хат язды шуның турында. Менә шул җыр чуть ли не вот в тот момент, когда они разводились, случился. Мин аны укыдым да шундый каты иттереп шундый күбәләк эффектын тойдым. Чөнки без кайвакытны белмибез, безнең текстыбызмы, фотобыз, ниндидер кечкенә видео кемнеңдер тормышына нинди зур өлеш кертә ала. Тәэсир итә Әйе, ала ничек әйе. итеп, әйе. Шундай әйберләргә мин һәрвакытны гаҗәпләнәм. Гомумән иҗат кешесенә һәм ниндидер халыкка энергия биргән кешегә кайтаваз алу ул бит инде ну как мы же все немножко нарциссы, скажем так, и ул әйберне подпитывать итеп тору, шундый кайтавазлар килү бик мөһим. Ә син үзең күзәтеп барасыңмы, ничектер менә, ну, не знаю, у меня есть, например, такое, ниндидер видео кертәм икән, ниндидер кызыклы әйбер кертәм икән, мин һәрвакыт һәрбер комментарийны могу укып барырга һәм минут сайын тикшереп торырга бөтен әйберне, ага, залетел, не залетел. Минем бар менә шул обновлениены тикшерү һәрвакытны. Минем үземнең ниндидер правила Кагыйдә. Үземә кагыйдә керттем. Менә, мәсәлән, 10 минут үтсә, миндә 20 лайк булырга тиеш. Ярты сәгать үтсә, 60 минимум булырга тиеш. Мен шуңа карыйм, әзрәк булса, инде аз гына моңсу була, менә барыбер кеше миңа шундый кечкенә танылмаган видеоларга да барыбер нәрсәдер язып куя ала. Бер вакытны мин аны основная сетка профиля бар бит инде. Шуннан алып ташладым да кемдер миңа язды, кайда бу видео, мин аны бик яратып карый идем. Ничек мин аны таба алам? Без аны белмичә кала алабыз да. Шуңа күрә хәзер мин шундай әйберләргә ничектер җиңелрәк карыйм. Барыбер. Так, блиц кечкенә генә уртада сиңа. Кыска гына сораулар, кыска гына җаваплар. Дусларың сине нинди сүз белән тасвирлар иде? Нинди дус инде, белмим, кем нәрсә әйтә. Пәри кыз диптер. Пәри кыз. Фея. Ага. Кем сине илһамландыра? Тормыш. Күз алдыңа китер. Син Казакстанга фестивальгә машинада барасың, бер нинди связь юк, элемтә юк, ләкин көне буе сиңа машинада бер җыр гына тыңларга рөхсәт бар, мөмкинлек бар. Нинди җырны тыңлар идең син? Андый хәл булган иде. Ага, так. Казакстанда барсам, машинада. Ул ничә сәгать икән? Ну, узак дип әйтим. 5-6 сәгать булсын, допустим. Алайса, нинди булса да ambient җыр тыңлар идем, сүзсез. Бәлки аны җыр дип атап булса, шундый менә ambient тавыш булды. Шунысы миңа җитә. Нинди булса да шундый чан для медитации, шундый әйберне тыңлар идем. Мин уйлаганым, син тынычлык дип җавап бирерсең, дип дөресен генә әйткәндә, ягъни бөтенләй дә музыкасыз. Аларга ярый булса музыкасыз, алай тагында бетрәк. Тынычлык, музыкасыз. Ага, киләсе сорау. Артист буларак иң курыккан әйберең? Тавышсыз калу. Яраткан ризыгың һәм яратмаган ризыгың? Яраткан ризыгым балык ашы. Нинди булса да, белмим, шундый классик ашта финская уха, менә мин балык ашын бик яратам. Иң яратмаганы ничек атала ул? Теге эштәлек инде. Ишәкле. Әйе. Ишәкле. Ага. Һәм үзеңнең үз репертуарыңнан үзеңнең яраткан җырың? Хәзерге вакытта менә яңа альбомнан әйтермен инде хыял.
син үзең дә әйтеп киттең, профессиональ артист булу ул берникадәр рисклар белән бәйле, ягъни стабильлек юк дигән әйбергә тартымрак инде. Куркытмыймы сине андый әйбер һәм ну, как профессия кормит, не кормит, вот как ты к этому относишься? Андай бер әлбәттә бар, сезон дигән әйбер дә бар. Билгесезлек дигән әйбер дә бар тормышта. Шул яктан әмәдә, ләкин минемчә бүгенге көндә һәрбер кеше стабиль эш белән дә андый әйбер белән күрешә. Без белмибез нәрсә була иртәгә, шуңа күрә бөтен дөнья шундый хәлдә булганда, миңа ничектер тынычрак, мин үзем генә бу Боткада әйләнү мәдәниәте. Мин үзем генә түгел бу боткада әйләнү. Һәм барыбер инде ул ниндидер стресс кичерә, менә концертлар булмаганда, белмисең, бәлки инде булды, кеше миннән туйды дип уйлыйсың. Кайвакытны уйлыйсың, ярый инде әзрәк гонорар сорарга ярый иде. Аннары гонорар бөтен кешене дә, ничек әйтим, удовлетворяет. Аннары уйлыйсың, ярый күбрәк сорарга да булыр иде дип, андый әйбер дә бар. Белмисең, киләчәк билгесез әйбер ул. Һәм барыбер менә мин дустым белән сөйләшкән идем бер вакытны. Ул креатив индустрия ягыннан күп кеше белән сөйләшкәнем бар, күп дусларым шул сферада эшли, һәм без бер фикергә киләбез бөтенебез дә. Бөтенебезнең наймда эшләгәнебез бар. Стабильность булган әйбер бар, күбрәк акча да китерә ул бер яктан караганда. Әмма барыбер без үзебезне әзрәк акча булганда да, үзебезнең яраткан эш белән эшләгәндә, шөгыльләнгәндә, үзебезне белмим, 100 тапкыр бәхетлерәк хис итәбез. Шуңа күрә мин үземнең эшемне яратам, мин барыбер беләм минем ниндидер план Б булган әйберемне, менә минем шул высшее образованием бар, нәрсәдер булса, барыбер мин иписез калмыйм. Шуңа күрә мин тыныч шул яктан. Әмма шуннан да инде креативный индустрия һәм стабильность ул төрле әйбер. Алар бергә түгел бер кайчанда. Анда бик күп факторлар. Син бик яхшы җырчы, белмим, рәссам була аласың, фотограф була аласың. Әмма кайвакытны менә шундый этаплар бар, кешегә ул әйбер кирәкми кебек, менә ниндидер этапларда. Аннары бар көннәр, мәсәлән, периодлар, сине бөтен кеше теләгән периодлар. Аны не предугадать, не предсказать. Килешәм, яраткан әйберең белән шөгыльләнсәң, ул чынлап та, ну вот, как бы есть поговорка с милым рай в шалаше, то же самое үз эшең белән шөгыльләнгәндә, үзеңне күпкә бәхетлерәк тоясың. Мин 4нче ай китте, наймнан киттем, өйдә утырам дип әйтергә була, ләкин минем эшем бердә кимемәде, чөнки башка эшләр һәм башка ниндидер энергия йөртә. Шулай. Һәм син бит инде профессиональ артист юлын сайлагач, ничек әйтик, вошла в серьезную, җитди индустриягә кердең дип әйтергә була, һәм сине иң гаҗәпләндергән, бәлки куандырган, бәлки ничектер моңсуландырган әйберләр булдымы? Гаҗәпләндергән дип әйтик инде. Иң яхшы яктан ул минем иҗатым кешегә кирәк булуын тою. Иң яхшы ягы. Иң моңсу ягы ул кешеләрнең зависть. Көнләшүне күрү, кайвакытны ниндидер шул хистән инде ниндидер начарлыклар ясау, көтмәгән яклардан. Менә шунысы иң моңсу әйбер. Син хәзер Мәскәүдә күбрәк торасың бит инде? Юк, хәзер мин Казанда. Менә мин декабрь
гыйнвар айындан Казанда. Мәскәүдә булган арада һәм гомумән барыбер Мәскәүгә барып йөрисең бит ниндидер шул ук артистлар һәм индустриядә эшләгән продюсерлар һәм башкалар белән очрашканда сизеләме ниндидер такой коммерческий, более холодный подход дип әйтик. Минем андый кешеләр белән ничектер менә Мәскәүдә күрешкәнем юк. Казанда бар, Мәскәүдә юк. Бәлки мин шундый ошибка выжившего дип аталар бит инде андый феномен андый берне. Мәскәүдә менә кем белән эшләсәм дә, алар күбрәк менә шул идеяга эшли торган иде кешеләр. Бәлки аларның хәзерге вакытта инде бөтенесе дә бар һәм аларның менә шул рутинадан чыгасы килә. Ягъни иҗат өчен. Иҗат өчен генә эшли тору, ярдәм итү. Әлбәттә, һәрбер кешенең акча эшлисе килә. Әмма Мәскәүдә ул яктан ничектер җиңелрәк булды. Кешеләр дә җиңелрәк кебек үзләреннән ниндидер менә йолдыз, ниндидер зур персона, шул зур раздутый эго күрмәдем мин. Танылган кешеләр белән сөйләшкәндә дә, күрешкәндә дә андый хәл күргәнем юк. Икенче яктан бик контрастный инде хикәяләрем бар, примерларым. Мисалларым. Мәскәүдә булганда, телевидениегә килгәч, анда бөтен кеше йөгереп йөри иде минем янымда. Мин үзем дә бик каты иттереп гаҗәпләндем. Ничек инде шулай, минем бит монда беркем дә белми. Әле килдем монда татар телендә җырларга. Минем турында ишеткән юктыр бу кешеләрдә. Алар шундый иттереп кабул итте мине. Борчылалар. Үземә әйтәләр, син борчылма, бөтенсе дә яхшы дип. Без, все под контролем. Андагы артистлар белән эшләгәндә дә шул хәл булды, фотографлар белән дә. Ничектер җиңелрәк. Бездә һәр вакытны түгел инде, әмма булды шундый хәлләр, ситуациялар. Кешеләр үзеннән әллә кемне ясап, үзләренең эгосын күрсәтеп, ниндидер менә шул с пренебрежением, син кем, ә мин кем, син кайда, мин кайда, шундый әйбер Татарстанда күбрәк кебек минемчә. Сизгән бар. Сизгән бар. Әйтәләр бит татарны шуқый дип. Мин уллар күбрәк алай әйтә, мин үземдә тойганым юк, но барыбер Менә татарларда тагын менә бер нәрсә, нинди сыйфат бар милләттәшләргә, бер-беребезгә инде караганда, алар сиңа ничектер менә одолжение ясый кебек. Менә мин сине чакырам, бу синең өчен файда, бу синең өчен генә эшлим. Вот типа я снизошел до тебя, чтобы позволить тебе мин сиңа рөхсәт итәм, минем белән эшләргә, ә син рәхмәтле түгел. Менә шундый бер бар. Үзеңнең менә границаларыңны күрсәткәндә, бездә шундый отношение, мөнәсәбәт дип әйтеп буламы, шундый яктан шулай итә ала. Бик еш күргәнем бар шундый хәлне үземдә. Миңа калса, син бик үз бәяңне белә торган кыз. Синдә андый проблемалар булырга тиеш. Юк, миндә андый проблемалар юк, әмма кеше миңа шулай килә. Мин менә үземнең ниндидер требованияларымны сөйләгәндә, әйткәндә, менә шул башланды, син кем, ә мин кем. Менә миндә бик тагын да күбрәк опыт, тәҗрибә, син миңа рәхмәтле булырга тиеш. Шундый хәл бик еш күренә. Одолжение делать. Одолжение как будто бы. Ул миңа күбрәк кирәк дип шулай күрсәтәләр аны. Әмма мин танылмаган кеше булсам, мин үзем булмасам, мине беркем дә монда чакырмас иде, чөнки ул бит миңа түгел, ул шул кешеләргә, белмим, рейтингларны күтәрергә кирәк, тагын да каты танырга кирәк. Шулай. Шулда. Бер биттә кебек түгел без аларга караганда. Юк, аларга караганда түгел, алар шулай уйлар минем турында. Ул күбрәк сотрудничество түгел инде була алар ягыннан. Ул күбрәк менә мин сиңа булышам дип күрсәтә. Әмма вот через уничижение. Ә син андый вакытта юк, кирәкми алайса дип мин китәм генә, борылып китәм. Аңлашылды. Кызык.
Үзбәя темасына мен сөйләшеп алырга идем, чынлап та, ләкин барыбер подкаст барышында бу тема бик әйбәт ачыла. Шуңа аерым тукталсак буламы? Ие, була. Ну, барыбер. Менә әйдә башлык ерактан инде. Үзбәя дигән әйбер, ул бит инде вакыт белән килә, нарабатывается. Синдә андый әйберне үстерү, үзеңә ышанычны үстерү белән син эшләдеңме аның өстендә, юкмы? Әллә ул ничектер гаиләдә шундый шартларда үсүң белән бәйлеме? Гаиләдә дә андый бер булды. Ие, әмма менә үзем инде эшли башлагач, үземнең мөстәкыйльләремдә ошибка шулай була бит. Мин хәтерлим, татар мөстәкыйль эш дип ул нәрсә мәктәптә? Самостоятельная работа. Бутадым. Хаталарымда үзем өйрәндем. Ничек минем белән ярый, ничек ярамый. Һәм хәзерге вакытта ниндидер шул баланска килдем инде. Шикләрне куя беләсең. Ие, хәзерге вакытта ул шулай иң баштан булмады. Гомумән, самооценка, үзбәя дигән әйбер, ул бер көнне бер төрле, икенче көнне ул бөтенләй дә төшеп китәргә мөмкин. Һәм менә шушы дөньяда нәрсә генә булуына карамастан, сиңа кешеләр ничек кенә карауына карамастан, үзеңә ышану дигән әйберне бик авыр гел баланста һәм гел стабиль тоту. Авыр. Ие, килешәм. Әмма минем менә үземнең шундый тирән белем бар үзем турында. Һәм ул миңа һәр вакытны булыша. Мин начар эшли белмим дигән әйбер. Мин һәр вакытны башымда тотам. Җырны язганда, белмим, сәхнәгә чыкканда, мин начар җырлый белмим. Булды, бу факт. Аның белән нәрсә телисез, шуны эшлисез, мин икенче төрле эшли алмыйм. Ничек бар, шулай кабул итәрсез ягъни. Һәм шул белем белән мин яшим, миңа ул яшәвемне тагын да җиңел иттереп ясый. Җиңеләйтә. Идея планнарың турында да сөйләшеп алыйкмы соң? Допустим, альбом чыкты. Күчик бүген әйе. Бу подкаст примерно 20 мартларда чыгачак, 27 мартларда. Альбом чыкканнан соң ничек син ял итеп аласың? Яки тагын да көчлерәк тотынасыңмы аны төрле җирләргә таратырга, рилзики пилить, все остальное? Менә хәзерге вакыт ул минем өчен ял кебек, чөнки бөтен контент ясалган, мин аны куям гына интернетка, промолар бөтенсе әзер, һәм менә шул 2-3 атна аның чыгуы алдыннан минем өчен әз генә шундый кечкенә генә ял булды. Аннары инде чыккач күбрәк эш булачак дип өметләнәм. Күбрәк концертлар, күбрәк белмим, эш, әлбәттә, үземнең соцсетләремдә контент ясау, инде телефонга гына, ул ничектер җылырак аны тамаша кабул итә үзең ясаганда. Белмим, бәлки тагын нинди булса да мерч ясармын, коллаборацияларны көтегез, андый хәлдә булыр. Менә бүген килгәндә төшерү алдыннан бер коллаборация турында сөйләшеп килдем. Сез бәлки ярата торган бренд белән тагын нәрсә. Концертлар булачак, менә 13-14 Уфада. Анда Volga Fashion Week, аннары 22-се Мәскәүдә. Бу апрельне әйтәсең. Юк, март әйтәсең. Апрель. Бәлки тагын апрельдә нәрсәдер чыгар, әмма менә бу җәй, быел мин бик тә каты зуррак сольник ясыйсым килә инде. Мин үзем сольник ясаганда ул, белмим, 2 ел элек булдымы, 100 кешене җыйдык без соль барында, клубында. Ие, хәзер бәлки 300 кешегә ясарга телим. Казанда җыярга телисең? Казанда. Хәзерге вакытта Казанда җыям. Һәм җәй бит инде ул күбрәк фестивальләр. Вакыты булдыр Казакъстанга бардым. Ие. Быел да Казакъстанга шул тирәгә барырга җыймыйсыңмы? Телим, ул организаторлардан тора инде. Кем мине күрә, кем яза, кем бук ясый. Ой, татар телендә бу сүз инде. Букинг. Букинг, әйе. Ие. Шунда барам. Бераз гына монтаж тылсымы һәм без Фәүзия белән Казанның Мәскәү базарына күчтек. Юкка гына түгел, чөнки Фәүзия монда Дәфнә проектының үзенең беренче клибын төшерде һәм шул турыда да сөйләшеп китик әле әз генә. Әйдә шул вакытка кайтыйк. Бераз гына съемка барышы турында һәм шушы клипның идеясе турында сөйләп китсәң кыска гына.
Иң баштан без менә бу лабазга кергәч инде шул вакытта ремонт иде, ноябрь ае, салкын чагына. Съемкаларын безнең төшерүләр 13 сәгать үтте дип уйлыймын. Һәм тагыннан әзерләнүләр, бик күп кеше эшләде. Һәм бу минем иң беренче зур масштаб шундый съемка булды, клип. Бик күп кеше грузовиклар, әллә нәрсәләр алып килгән иде, мин шаккаттым шул вакытта. Андый хәл булганына. Һәм әлбәттә инде мин бик шатмын, бу минем өчен зур, без кичә яңа сүз өйрәндек, опыт, тәҗрибә булды. Һәм аның мәгънәсендә инде җыр мәгънәсе туры иттереп күрсәтелә, яңгырый. Менә үзеңнең йөрәгеңдә хатирәләрне саклау турында, ниндидер әйберләргә тотынмыйча, җиңел күңел белән аны җибәрү турында, менә шундый аның фикере һәм посыл. Һәм инде минемчә бу искиткеч клипта бик уңышлы булып чыкты. Һәм ул шундый необычный форматта төшерелгән, ниндидер робокоптер дип аталган. Робокамера, в общем, какая-то... Я роборукага без аны төшердек. Бик кызыклы шундый переходлар белән дип әйтәсем килә. Һәм без Мәскәү базарына юкка гына килмәдек. Монда күптән түгел локаль брендларны шулай җыйган шәп кибет ачылды. Һәм бүген Фәүзия күчтәнәч әзерләде. Әйдә үзең сөйлә инде. Иң башта минем күзем менә бу хуш исле спрейга төште. Аның исеме Ахәң. Һәм исеме бик матур. Һәм бу парфюм бик каты ошаган, мин куллана торган исләргә, шул хуш исләргә. Һәм аны тыңлап алып була. В прямом и переносном значении. Шундый саф исле, чисталык исе минемчә. Һәм нидер бәлки кемдер өчен болыннар исе булыр дип уйлыймын. Миңа бик ошады. Ягъни Дәфнә белән ассоциация туа торган исемдер. Икенче әйбер ул менә бу чынаяк, яшел төс минем иң яраткан төсем. Алтын безгә вип хатын турында ничек искә төшерә. Һәм мин берничә көн элек үзем керамикага өйрәнә башладым, курсларга йөри башладым. Һәм минем өчен бу символик әйбер, бәлки кайчан булса да мин дә шундый әйберләрне ясый башлармын дип уйлыймын. Үземә яңа хобби таптым һәм күзем шундый матур әйберләргә төшә. Үземә илһам эзлим. Һәм өченче әйбер ул менә комикс. Татар хатыннары турында. Минемчә бу бик кызыклы булыр укырга. Кайбер хатын-кызлар турында бу китаптан мин рилсларда хәтта ясый идем. Һәм комикс форматында аны белмим балаларга да, Олларга да бик кызык укырга була, чөнки монда нинди хәл, нәрсә булуы янсы да сөйләнә, татар телендә дә, рус телендә дә. Менә шундый шәп бүләкләр һәм барлык шортларны Тасма, Дәфнә һәм Мәскәү базары чыгарган рилс астында, Инстаграмда күреп алырсыз. Сылтаманы калдырам әлеге видео астында. Катнашыгыз һәм инде безнең бүләкләрне отыгыз. Һәм тагын бер кызыклы темага сөйләшәсе килә синең белән. Я знаю, мин беләм, син шәхси тормыш турында бик алай сөйләргә тырышмыйсың, ләкин сөйләшергә яратмаганнан түгел, ул синең образыңа шулай дип сайланган юл инде үзеңнең. Ләкин барыбер дә сорыйм, син күптән түгел кияүгә чыктың бит инде, һәм ничек хис итәсең син үзеңне шушы яңа статуста, ничек ул килен булу, кәләш булу дип әйтик? Бу статуста мин үземне иминлек астында үземне хис итәм. Үзем генә булмаган әйбер, ул ничектер булыша тормышта да, һәм мин үземнең иң якын дустым белән яшим кебек. Чөнки без шул бытовой әйберләрдә бик ошаган кешеләр. Минемчә, аныңча да, чөнки шул тәҗрибә дип әйтимме, в этой стране шул тәҗрибәдә конфликтлар юк, бик уңайлы. Бер-беребезгә ярдәм итәбез. Төрле этаплар булды мөнәсәбәтләребездә. Күптәнме сез мөнәсәбәтләрдә? 4 ел кебек. Шактый барыбер. Менә мин 4нче курста булганда. Без 22нче елда таныштык.
көз көне, аннары 23-нче инде кыш ие. Шул вакыттан минем якка ниндидер требованиялар аның гаиләсеннән дә юк. Мине бик җылы иттереп кабул иттеләр. Миннән бер нәрсә дә сорамыйлар. Кунакка килгәндә үзләренең анда аның әбисе бар, әнисе бар. Алар үзләре күп иттереп күчтәнәчләр, ашамлыклар алып киләләр, хәтта салатлар да, бәлешләр дә. Мин аны өстәлгә куям да, миңа бернинди дә сораулар юк шул яктан. Алар иң баштан аңлый иделәр. Ярар, безнең менә Рөстәм ул шундый күбрәк прагматик эш кешесе, күбрәк инде менә саклау ягыннан, эш ягыннан. Мин инде ниндидер настроение турында, кәеф турында, күбрәк сәнгать турында, эмоциональ яктан булышу, шундый кеше инде. Ие. Ирең синең иҗатыңны күзәтеп бара бит инде, әйбәт. Ул ниндидер фикерләрен әйтәме үзенең? Әйтәм, мин аңа үземнең җырларымны күрсәтәм. Кайбер җырлар аның белән бәйләнгән бит инде. Ул аны аңламый да. Мин аңа әйтәм, менә бу җырны мин менә шундый көндә яздым, менә син миңа шундый берне әйткәч яздым. Менә без тегендә булганда, менә бу менә моны аңлата. Аңа аны тыңларга бик кызык. Тагын да күбрәк игътибар белән тыңлый башлый аннары. Ул зур өлеш кертте минем үземә ышаныч арттыру турында. Шул яктан күбрәк, белмим, үземә шул инде бәя белү, үземнең границалар, шикләремне белү, үземне якларга өйрәтте. Менә ул янымда булмаса, нәрсә эшләргә, мин аның белән һәрвакытны киңләшләшәм. Ниндидер шул инде кризисный моментлар булганда, аннан ярдәм сорыйм. Ул миңа шул яктан булыша. Аның да бер вакытны вечеринка ясаган опыты бар. Һәм ул музыкаларны, фестивальләрне, шундый әйберләрне бик ярата торган кеше. Сәнгатькә якын менә күңел ягыннан инде күбрәк. Ул бик күп музыка тыңлый, бик төрле музыка тыңлый, меломан инде. Һәм мин аның белән киңләшәм шул якларда. Кызык. Миңа гомумән ошый хәзерге яшьләр арасында тенденция барыбер сәламәт мөнәсәбәтләр төзи белү дигән әйбер бар. Һәм күбесенчә минем янәшәдә тоже шундый синеке кебек стабильный, бик прагматичный кеше. Һәм иҗат кешесе янда шундый кеше булу ул бик мөһим. Һәм менә чынлап та ошо тревожный әйберне баса торган, в общем, в балансе всё. Ул теге менә миңа шундый отчаянияга, шундый из крайности в крайность, бер яктан икенче якка күчеп йөрүдән бик катты иттереп саклый һәм тартып ала. Менә мин шундый ниндидер субдепрессивный состояниегә кергәндә, шундый чакларда ул ничектер күтәреп ала. Һәм әлбәттә бик мөһим бөтен әйберләрне сөйләшеп, аңлашып, ничектер үз эчеңдә йомылып ятмау инде. Килешәм, ул яктан син бик бәхетле хатын икән, хатын-кыз дип әйтергә телдә борылмый, конечно. Мин бер вакытны сорыйдым, күп иттереп сорыйдым шул сорауны. Син минем белән нәрсә өчен, нәрсәгә син мине яратасың? Менә әйт инде миңа нинди булырга кирәк ди. Ул менә акаеп карады да, менә шулай иттереп. Безнең 4 яшь ара, һәм без инде танышкач, иң башта шундый сораулар белән мин аңа ташландым да, ул хәзер мин аны сорадым, син ничек шул чакны түздең дип. Ул әйтә, ярый, аңа 21 яшь кенә, мин шундый ук идем. Балачага инде. Менә шул вакытта ара бәлки психологик яктан күбрәк иде. Менә иң башта. Хәзер инде ничектер җайлашты. Менә гаилә кору бит инде барыбер җитди адым. Аңа сез ничектер сөйләшеп килдегезме, яки ул икегез өчен дә ниндидер неожиданный әйбер булдымы? Безнең годовщина булгач, бер еллык. Бер еллык түгел инде ул, бәлки 2-3 ел булдымы. Шул көнне ул миңа тәкъдим буламы ул? Тәкъдим ясады. Тәкъдим ясады.
Әмма үземнең күңелемдә мин инде аны аңлый идем, менә шул якка бөтенесе бара дип. Һәм безнең мөнәсәбәтләр әле бер елда үтмәгәндә, шул танышу, бергә йөрү, шул вакытта без ничектер үзебезнең планнарыбыз белән булыш миңа. Бүлештегез, Әйе. уртаклаштыгыз Бүлештек, бер-берегез белән. әйе. Һәм ошаган әйберләргә килдек. Гаилә турында сөйләшеп, кем нәрсә тели, кем ничек тели, шуны сөйләшеп алдык та, бәлки шул вакытта ул аңлашылды дип уйлыйм. Ягъни үз кеше Әйе. икәнлеген аңладың син. Әйе. Әлбәттә, бу елларда күп нәрсә үзгәрде. Безнең фикерләребездә дә кемнеңдер иртәрәк, кемнеңдер соңрак, әмма бары бер юнәлешкә киләбез һәр вакытны. Кызык. Сиңа ничә яшь әле, гафу ит? 23. 23. Син миннән кечкенәрәк 2 яшькә икән. Ләкин барыбер мин нишләптер сине үземнең яшьтәге итеп тоям, чөнки әйткәнемчә, шәһәр кызлары иртәрәк өлгерә ахрысы. Бәлки тагын бер факт бар. Мин мәктәпкә миңа 6 тулы яшь булып 6 кердем. яшьтә. Әйе, 6 яшьтә кердем. Һәм миңа майда гына 7 тулды. Һәм минем һәр вакытны минем белән аралашкан кеше, менә күрше балалары да, мәктәптә дә, музыка мәктәбендә дә, алар һәр вакытны миннән 3-4 яшькә олорак иде. Бәлки шуңа күрә дә. Әлбәттә, бу фактор йогынты ясамы калмагандыр. Мин һәрбер компанияда иң яшь була идем һәр вакытны. Кызык. Без синең белән подкаст дәвамында бу темаларга кагылмадык, ләкин барыбер ничектер өстән генә уссак була. Барыбер һәр кешенең кризисный чаклары була дип әйтәбез бит инде. Минем мәсәлән күптән түгел 25 яшь кризисы булып алды дип әйтергә була. Кемнеңдер 18дә була, кемнеңдер 14дә була. Синдә андый чаклар булдымы, экзистенциаль кризислар кичергән вакытларың? Ул минем октябрь аеннан башланды. Быел, Ул хәзердә дәвам итә. Әйе. Нәрсә әйтим инде? Нәрсә белән бәйле ул синең? Ничек синдә чагыла? Октябрь аенда мин үземнең идентичность дигән әйберемне югалтым кебек. Менә инде мин җырчы, музыкасыз, карьерасыз мин кем дип утырдым, аңламадым мин аны. Хәзердә мин шул әйберне эзлим. Менә музыка булмаса, эш булмаса, менә чөнки шул эш мине шундый итеп үзенең кочагына алды, һәм мин үземне ансыз китерә алмадым каршыма. Ял итә белми башладым. Үземне гаепле итеп хис итә башладым. Эшсез булганда, бер нәрсә эшләмәгәндә, ял иткәндә дә. Һәм менә кем икән мин? Ул кем ул Фәүзия? Менә дәфнәсез, музыкасыз. Мин нәрсә? Мин кем? Шундый сорау булды. Хәзер инде әзрәк җаваплар таптым мин шул сорауга. Һәм соңгы вакытта, бәлки бер атна элек, мин шундый фикер уйлап куйдым. Нәрсәгә мин үз эшләгән әйберләрем белән шөгыльләнәм, нәрсәгә мин бу әйберләрне яратам. Бу әйберләр, алар ничектер навязанный булдымы? Мин аны үзем теләдемме? Менә шул үземнең теләгемне дөньяның миннән нәрсә көткәненнән аерырга өйрәнәм. Аңламыйм әлегә. Нәрсәсе минеке, нәрсәсе менә ниндидер чит яктан минем теләгем маскасы, битлеге астында нәрсәсе минем тормышыма керә. Һәм инде күп уйларым кешелек турында, кешеләр турында, нәрсәгә без монда, бу планетада нишлибез икән без, кая бөтен әйбер бара бу, нәрсәгә бу кирәк, барма моның мәгънәсе. Мәгънә турында бик каты иттереп уйлыймын. Менә минем балаларым булса, аларның мәгънәсе нәрсәдә, кайда? Чөнки менә балалар турында сөйләгәндә дә, әлбәттә мин балаларны телим, әмма минем аларның ниндидер шул сорау, бу эчемдәге бушлыкны алар белән тутырасым килми. Иң баштан шул җавапларны табасым килә. Аннары гына
белмим, кешене тудыру. Менә бу минем өчен бик мөһим әйбер. Шул яраны ябу кебек. Бу бик зрелый караш, фикер дип әйтәсем килә. Ягъни син тормышның мәгънәсе турында еш уйланасың бугай. Бик еш. Мин Телеграмда да язган бар. Бер пост кебек тә чыгармадым. Мин аны менә фотоны ясадым да. Шул экзистенциаль сораулар белән бәлки син аны һәрдә ача аласың. Миңа бик кызык нәрсә, мин шул вакытта яздым икән. Менә Ну-ка укып караганда. Тәрҗемә ит аны татар теленә. Сегодня я снова задалась вопросом о смысле жизни, и все никак не могу его понять и определить. Дорогой дневник. Мен үзем укыйм инде. Бер яктан, мин бик озак менә бу фикер белән яшәдем. Яшәүнең мәгънәсе гедонизмда. Наслаждение, рәхәтлек алу, чөнки әмма дә ләкин менә ул ниндидер TikTok листать итеп яту рәхәтләнү ягыннан түгел, менә яраткан эшең белән шөгыльләнү, матур урыннарга йөрү, шул яктан инде. Только ради чего и это. Менә бу барыбер нәрсәгә, менә бу яхшы әйберләр, алар нәрсә минем тормышымда. Бәлки гомернең, тормышның мәгънәсе юк та, мин үземне нәрсә бәхетле иттергән әйберләрне беләм, әмма дә нәрсәгә? Менә шул теге стикер бар бит инде ат белән нәрсәгә? Просто вот какой-то вот такой круг бесконечный. Мне кажется, надо меньше загоняться. Мин дә шулай уйлыйм. Күп уйлаган кешеләр Әмма аннан иҗат туа инде. Дөрес килешәм. Дөресен генә әйткәндә бик кызык булыр иде синең шушындай экзистенциаль әйберләреңне текстларыңда да ишетү, чөнки мин Фәүзия иҗатын ул проектны да күзәтеп бардым инде. Шундай бик романтик, бик шундай кызларский дип әйтик инде. Дәфнәдә күбрәк шундай миллилек белән мавыгу белән китә. Дәфнәдә елан җыры шул экзистенциаль сораулар турында, аннары минемчә канымда дигән җыр, ансы да. Анда да андый бер бар. Һәм менә яңа альбомда чыга торган җыр Пар ат. Ул инде Тукай шигыренә, аның шигыреннән мин кушымта ясадым, калган текстны үзем яздым һәм ансы да шул экзистенциаль сораулар белән бәйләнгән әйбер. Анда шундый сүзләр бар. Мин бу уенны үтәм, хәтта үзем теләмәсәм дә. Менә мине бу җир шарына нәрсәдер китертте дип ышанам. Һәм мин менә бөтен ничек әйтим, испытание түгел инде. Шушы юлларны узырга тиеш, үзем теләмәсәм дә барыбер нәрсәгәдер, ниндидер ноктага килергә тиешмен дип уйлыйм. Кайбер кешеләр әйтә бит, тормышка уенга караган кебек карарга кирәк дип. Ягъни ниндидер авырлык килә икән, мин бер уенның миссиясын узам кебек дип, менә шулай карарга кирәк дип әйтәләр, ләкин шундай синдәге экзистенциаль сораулар белән мавыгу, үзеңә бирү, ул әлбәттә кирәкле әйбер һәм шәхеснең үсү этаплары бит инде, шуңа күрә миңа бик кызык мәсәлән синең шул яктан да ачылуың һәм гомумән синең бүген шулай итеп ихлас иттереп сөйләвең. Бик рәхмәт сиңа аның өчен һәм мин иҗат шушы диванга иҗат кешеләре килгәч, аларга бирә торган соңгы сорауны бирәсем килә. Менә барысы да булган, мул дөньяда яшибез бит инде һәм шушы мул дөньяда ничек үзеңә тугры калып иҗат итәргә, то есть как творить в мире, в котором все уже есть по сути. Ошаган әйберләрне табып, аннан ниндидер пазлны җыйган кебек үзеңнең бәлки хәтта личность дигән әйберне дә үзеңнең битлегеңне дә ясыйсың. Безнең өчен инде бөтен әйбер дә ясалган, как за нас уже все придумано. Син үзеңә ошаган әйберләрне сайлыйсың да ясыйсың. Шуңа күрә мин бәлки ниндидер радикаль әйберләрне үзем кабул итмим дә, яратмыйм да, чөнки нәрсә белән дә мин килешәм, әмма кайбер пунктлар минем өчен бик тә чужды. Туры килмиләр синең. Туры килмиләр минем дөньяның ничек ясалганны күз алма. Һәм мин төрле әйберләрдән шулай пазлны җыеп инде
үземнең философиямны ясыймын. Булдырасың. Булдырам. Бик шәп җавап дип әйтәсең килә. Нәрсә телисез, шуны эшләгез инде, шундый җавап. Нәрсә ошый, шуны алыгыз. Бу тормыштан. Башкаларга ущерб, башкаларга зыян китермәсен. Зыян китермәс, әлбәттә. Ярый, бик зур рәхмәт сиңа бүген килгәнең өчен, ләкин бу әле не все. Безнең бер матур ритуалыбыз бар. Без синең белән пленкага төшәбез, тосмага. Тосма дип атала. Безнең подкаст. Шуңа күрә без пленкага төшәбез, безне төшерә Фәүзия. Ой, Фәүзия булды. Утырма мине, пожалуйста. Мине ничә тапкыр иттереп Фирүзә дип дәшкән бар кешенең. Не дәләрме? Раздражает тебя такое? Юк инде, барыбер ничектер дөрөслим аннары. Истә кала ул. Так, надо сесть как-нибудь прикольно. Ой. Тукта. Әйдә. Хәзер кит. Позаны эзлим. Давай. Ура! Мин сиңа бу фотоны потом җибәрәчәкмен. Ой, рәхмәт бик зур. Минем пленка тулгач та. Шуның белән шул. Бик зур рәхмәт сиңа әйткәнемчә ихлас булуың өчен, шулай вакыт табып килүең өчен, альбомыңда һәм тагын башка иҗатларыңда уңышлар телисем килә. Җырларда, альбомнарда гына тукталып калма, клипларда көтеп калабыз без. Булачак, бер клип булачак. Шуңа күрә шулай бик зур рәхмәт сиңа. Сезгә дә рәхмәт чакыругыз өчен.